Барлык дөньяны, бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбия кылып торучы, безләргә ислам тереклеге белән яшәүләрне насыйп иткән, безне үзенең һидаятенә күндергән, туры юлга салган, безне мөселманнардан кылган, Әлхәмдүлилләһ, безне шушы дөньядагы иң хәерле булган урынга, мәчеткә җомга намазына килергә насыйп иткән, ярдәм иткән Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля барыбызга да ишеткән вагазләребез белән вагазләнеп, шушы алган гыйлемнәребез белән тормышта һәр көнне кулланып, җиренә җиткереп, тормышка ашырып яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля насыйп кылса иде. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Я әйюһәлләзина аману истаҗибу лиллаһи ва лиррасули иза даакум лима юхйикум." Эй мөмин мөселманнар, эй ышанучылар, җавап бирегез Аллаһ Тәгаләгә Җавап бирегез аның илчесенә ди. Әгәр дә алар сезне чакырсалар, сезгә тормыш бирә торган, сезне терелтә торган әйберләргә ди. Ягъни әгәр дә без Аллаһ Тәгаләнең сүзләренә игътибар итеп, әмеренә буйсынсак, кушканнарын үтәсәк, тыйганнарыннан тыелсак һәм шулай ук пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әйткән сүзләрен тыңласак, итагать итсәк һәм анардан тыелсак, безнең тормышыбыз җайланып, рәтләнеп китеп, Аллаһ Тәгалә безнең тормышыбызга, дөньябызга, хәятыбызга өрәчәк тормыш. Ягъни кеше шушы вакытта рәхәтләнеп китәчәк. Ягъни күңеле тынычланачак. Ничек кенә булмасын, кеше нинди генә авырлыкта яки нинди генә җиңеллектә яшәмәсен, әгәр дә Аллаһ Тәгалә анарга калебенә нәкъ тынычлык бирмәсә, ул берсенә дә түзә алмаячак. Менә бу җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең әйткән сүзе. Истәҗибу ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Җавап бирегез. Ничек җавап бирергә кирәк җәмәгать? Сәми'на ва атана. Аллаһ Тәгалә үзе әйтә. Ишеттек һәм буйсындык. Урыслар әйтә, слушаемся и повинуемся дип. Яһүдләр әйткәннәр, ишеттек һәм карыштык дип. Ишеттек һәм карыштык, тыңламыйбыз. Безгә бу кирәкми. Ник кирәкми? Безгә ошамый, дигәннәр. Ошаганнарын кабул иткәннәр дә, нәфесләренә ошаганнарын. Нәфесенә туры килмәгәннәрен кабул итмәгәннәр. Аллаһ Тәгалә нәрсә эшләтте аларны? Ләгънәт кылды. Маймылларга әйләндерде һәм аннары дуңгызларга әйләндерде. Нәрсә өчен? Аллаһ Тәгаләнең ачуын китергәннәре өчен. Шуңа күрә җәмәгать нинди генә сүзне ишетсәк тә пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям һәм Аллаһ Тәгаләнең беренче чиратта сүзен ишетсәк, без аны җиңелгә санарга тиешле түгелбез. Без кайвакытта әйтәбез, бу бит сөннәт кенә. Ә сөннәтне үтәмәсәң нәрсә була? Гөнаһ булмый. Шайтан шушыны безгә әйтә. Гөнаһ булмый бит ди. Бусы нәрсә? Бу мустахаб, сөекле гамәл. Намаздан соң, мәсәлән, тәсбих әйтү 33 тапкыр. 33 тапкыр. Субханалла, әлхәмдүлилләһ, Аллаһу акбар. Моны әйтмәсәң дә гөнаһ булмый. Шайтан әйтә, гөнаһ булмый бит ди. Ул әйтми, моны әйтсәң, синең диңгездәге күбекләр хәтле гөнаһларың булса да Аллаһ Тәгалә гафу итә дими. Ә пәйгамбәребез шуны әйтә. Димәк, әгәр дә без моны кабул итәбез икән, ул вакытта без калебебезгә тереклек алабыз, бәрәкәт алабыз, тынычлык алабыз. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, "Куллу сулама минән наси галәйһи садака ди. Һәрбер кешенең ди, һәр кешеләрдән ди. Кешеләр һәрбер тәнендәге буыннары өчен сустав. Буыннары өчен садака бирергә тиешле ди. Куллә яумин татлугу фи шамс. Һәр көнне кояш чыга икән, һәр көнне садака бирергә тиеш. Һәрбер буыны өчен ди. Һәр көнне кояш чыккан саен сахабәләр җәмәгать сораганнар, аны кем булдыра ала соң инде 360 буын бар, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, икенче хадистә әйтә бусын. Һәрбер кешедә 360 буын бар ди, сустав. Һәрберсе өчен садака бирергә кирәк. Менә без җәмәгать карагыз кулыбызда ни кадәрле буын. Бер вакытта да аның кебек буыннар эшләп чыгара алачаклары юк. Аяк буыннары, билләребез, менә без җәмәгать, менә кулыбызны селкибез, кулыбызны догага күтәрәбез. Чүкеч тотып эшлибез. Кадак кагабыз. Эшләп буламы буыннарың эшләмәсә? Аллаһ Тәгалә 360 буынны биргән безгә. Кызыксынып җәмәгать карадым Google-га кереп. Исламча, әгәр дә сорау бирсәң, ислам дине буенча җавап бирәләр алар, әлбәттә. Ислам дине буенча кешенең тәнендә ничә буын бар дип сорасаң, ислам дине буенча шулай дип әйтәләр. Андый сорау бирергә түгел. Җәмәгать, кызыксынып, һәрберегез Google-га керәсезме, Яндекскамы, Алисадан сорыйсызмы? Сколько суставов у человека в организме дип сорасаң, от 230 до 360 дигән дип җавап бирә. 360 буын. Ә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәләм, 360 тирәсе дими, 360 тан артык дими, ә ул әйткән 360 буын бар ди. Кайчан әйткән ул аны җәмәгать? 1400 елдан артык элек элек әйткән. Ә хәзергесе вакытта пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәләм өйрәнгәнме анатомия дигән фәнне? Укыганмы университетларда, институтларда дипломнар яклаганмы? Юк, укый да, яза да белмәгән җәмәгать. Бу сүз уңаеннан. Бусы җәмәгать без шикләнеп сорарга тиешле түгел, сораган вакытта да. Без пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән сүзгә 100% ышанабыз. Ләкин җәмәгать фән ягыннан ничек икән дип кызыксынып сорыйбыз, шикләнеп түгел. Һәм бу безне гаҗәпләндерә. 360-ка хәтле ди. 230-дан алып 360-ка якын буын бар ди. Буыннар җәмә сөякләр тоташкан урын, тупсалар, шарнирлар. Менә җәмәгать һәрберсе өчен садака бирергә ди. Бу Аллаһ Тәгаләнең зур, иксез чиксез бүләге адәм баласына. Ничек шөкер итәсез? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва қалилу мин ибади шакур" ди. Саба сүрәсендә минем ди бәндәләрем арасыннан ди бик аз шөкер итүчеләр ди. Менә моннан әзрәк бөгелгән вакытта чылт итеп билең ычкынса, шунда беләсең. Монда буын бар икән диеп. Буыннарың сызласа, тезләрең бөгелми башласа, менә җәмәгать, бу инде безнең шөкер итмәүләребезнең сәбәбеннән дә булырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә, менә монда синең буыннарың бар, менә шушы буыннарыңа син шөкер итмисең ди. Сахабәләр сораганнар, ничек соң аны булдырып була, ничек соң шөкер итеп була, шушыларга садака биреп була дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән, ничек иттереп шушы буын саен садака биреп була? Моның турында хадисләр күп, җәмәгать. Бу хадистә Әбу Һурайрадан килгән хадистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Та'дилу бәйнәл иснәйни садака" ди. Ягъни бер э, турыдан туры Та'дилу бәйнәл иснәйни садака. Ике талашып, ачуланышып йөри торган кешене килештерүең ди, садака ди. Мөселман кеше җәмәгать килештерү белән йөрергә тиешле җәмәгать. Сүз җыештырып түгел. Очрашасың да синең турында фәлән кеше шулай диде, фәлән кеше шулай диде дип әйтсә, бу җәмәгать шайтан эшен эшләп йөргән була. Ул киресенчә килештерү, ул киресенчә дуслаштыру юлы буенча йөрергә тиеш. Әгәр ишеттең икән, юк, син аның турында дөрес уйламыйсың. Син бәлки дөрес аңламагансыңдыр дип әйтергә кирәк. Ике иратны ират дип килә инде. Монда аерма юк. Хатын-кыз заты, ират заты. Ике затны, ике затны килештерүең ди, бу садака ди. Ә җәмәгать бу мөселман кешенең холкы булырга тиешле. Әгәр дә син бөтен җирдә кеше сүзен тыңлап, аны икенче кешегә аннары барып әйтеп, ул фәлән, ул тегән дип әйтеп сөйләп йөрисең икән, бу җәмәгать, бу садака түгел. Булса киресенчә, син үзеңә зыян китерә торган әйбер эшлисең. Тәгъдилу бәйнәл иснәйн садака ди. Ә моны җәмәгать гел-гел эшләп буламы? Юк. Аннары әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям: "Ва тугину ар-раҗула аля даббатихи фатахмилуху алейхи фатахмилуху алейха садака." Әгәр дә син бер кешегә ди, дөясенә, атына, транспортына утырырга булышсаң ди, аягы авырта торгандыр бәлки, күтәреп утыртырга булышасың икән, бу садака ди. Әү тәхмилу алейхи мәтәгәһу садака. Яки ди, ул менеп утырды, мәсәлән, аның калды рюкзак. Аны күтәреп алып бирәсең. Бу садака ди. Аерым-аерым итеп әйтә җәмәгать. Бу хәдистә санап бетергән, э, санап кителгән әйберләр җәмәгать шушының белән бетте дигән сүз түгел. Ул анда биш төрле әйберне әйтә, ләкин шуның белән бетте түгел. Яки син хәзер дөягә атка утырып йөрүчеләр юк, әлбәттә, ләкин машинага бәлки утыра алмый торгандыр. Бәлки син аның кабынмый торган машинасын бәлки төртеп кабызырга булышасың. Бәлки кибеттән чыккан әйбер, әйберләре күп, багажникка күтәреп куерга булышасың. Ягъни бу менә шушы буыннар өчен садака бирү була. Буыннар өчен. Чөнки син шушы эшләрне буыннарың эшләмәсә эшли алмыйсың, шулай бит? Буыннарың эшләмәсә булмый. Буыннарыбыз эшләмәсә, менә шулай килеп утыра алмыйбыз, җәмәгать. Буыннарыбыз эшләмәсә килә алмыйбыз, кайта алмыйбыз, ашарга утыра алмыйбыз. Утырсаң тора алмыйбыз. Ята да алмыйбыз, ятсаң тора алмыйбыз. Кашыгыңны да күтәрә алмыйсың, бал кашыгыңны да күтәрә алмыйсың авызыңа. Буыннарың эшләмәсә. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Тәгалә әйтә, шөкер итегез миңа ди. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям дәвам итеп әйтә, вәл калимату таййибату садака ди. Яхшы сүз садака ди. Яхшы сүз. Бу иң беренче лә илаһ иллаллаһ иң зурысы. Үз ара яхшы сүзләр әйтү. Хәлләр ничек? Ничек тормышлар? Бу киемеңә бәрәкәт бирсен Аллаһ Тәгалә. Өстеңдә тузсын. Тагын да яхшырагын бирсен. Җәмәгать кайбер кеше нинди генә әйбер алсаң да, кызгана шушы яхшы сүзне, ничектер ул үзеннән аның саран калебеннән ул аны кысып чыгара алмый җәмәгать, рәхәтен күр дигән әйберне. Вал калимату тайиба садака. Нәрсә алсаң да, кием алсаң да, машина алсаң да, бер нинди сүз юк, яхшы сүз юк. Рәхәтен күр. Язып та җибәрергә була, әйтергә дә була. Бу, ягъни сорау дигән сүз түгел, бу кешенең саранлыгын күрсәтә. Ике сүз. Яхшы сүз. Берсе Аллаһ Тәгалә хакы, Анда син Аллаһ юлында чакырасың, начарлыктан тыясың, зикер, тәсбих әйтәсең, Коръән укыйсың, бу яхшы сүз. Ләкин икенче яхшы сүз бар, кешеләргә карата тагын яхшы сүз бар. Менә шушы сүзләр җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең хозурына күтәрелә. Бу җәмәгать менә шушы әгәр дә синең буыннарың эшләмәсә шулай ук синең бу сүзләрне дә әйтә алмыйсың. Парализовать итә сине. Пәйгамбәребез юк сүз әйтми, җәмәгать. Хәлләр сорашу. Пәйгамбәребез сораган вакытта хәлләр ничек, балалар ничек, гаилә ничек? Кайбер кешеләр сорамыйлар. Җәмәгать инде шунда әйтәсем килә, хәл сораган вакытта да кайбер кеше машинально хәл сорый. Ул формага кергән аның хәл ничек? Ул сиңа кулын биреп, хәлләр ничек дип сораган вакытта ул инде күздән югалган була, анарга җавап биреп тә өлгереп булмый. Китеп бара ул әллә кая. Син хәлләр ничек дигәндә чыгып китеп тә барган була. Ул автоматически сорый хәл. Хәл сораган кеше синең күзеңә карарга тиеш. Синең җавабыңны көтәргә тиеш. Андан инде шушы җавапка карата тагын җавап бирергә тиеш. Ә кайбер кешене гаҗәп, хәлләр ничек? Синең җавабыңны көтми дә китеп тә бара. Бу хәл сорашу түгел, җәмәгать. Яхшы сүз Аллаһ Тәгалә хозурына аша. Вәл әл-гамәлу салиху ярфагуху. Әл-калиму тайиб яхшы сүз ди Аллаһ Тәгаләнең хозурына аша ди. Вәл гамәлу салиху ярфагуху. Һәм изге гамәл аны күтәрә ди, яхшы сүзләрне ди. Һәм пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям дәвам итеп әйтә: "Ва кулла хутватин тахтуха ила салати садака." Һәрбер адымың ди мәчеткә барган вакытта, һәрбер адымың садака ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәрбер адым. Бәну Салема дигән кабилә мәчеткә, мәчеттән ерак тора торган булалар Мәдинәдә. Алар күченеп якынрак килергә уйлыйлар. Анда да җәмәгать максат нәрсә? Максат. Бөтен намазларга да йөрергә дигән максат. Шуның өчен янәшә килеп, бөтен күченеп, бөтен йортын, җирен бөтен күчерергә телиләр мәчет янына. Мәчеткә керергә дә чыгарга, керергә дә чыгарга. Мәчеткә кил, намазны җәмәгать белән укырга. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, мәканәкум ди. Урыныгызда калыгыз ди. Диярукум туктабу әсәрукум. Сезнең ди өйләрегездән ди киләсез икән ерактан, сезнең һәрбер адымыгыз саен ди садака ди. Бер адымда кеше бер дәрәҗә югары күтәрелә, шул ук адымда Аллаһ Тәгалә бер хатасын, гөнаһсын кичерә. Менә җәмәгать, истәҗибу лиллаһи ва лиррасул. Аллаһка һәм аның пәйгамбәренә җавап бирегез ди. Без җавап бирәбезме, җәмәгать? Кайбер кешеләр җомга көнне генә җавап бирә. Монысы инде фарыз, җәмәгать. Бу фарызны да үтәмәсәң, эш харап. Ә калган вакытларда һәрбер адымың садака ди. Ә җәмәгать әгәр дә юк икән, саранланабыз икән, менә син нәкъ менә шушы буын, аяк бармакларыңдагы буыннар эчендә, тездәге буыннарың эчендә, бот буыннары эчендә, бөтен умыртка баганасында һәм башкалар эчендә син, димәк, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәргә теләмисең. Һәм пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям бишенчесен әйтә ва тумитул әзә гани тарик ди. Һәм юлдагы кешегә азаплы кешене азаплый торган, кешене борчый торган, кешене җәфалый торган әйберләрне чистарту ди. Бусы җәмәгать иманның иң кечкенә дәрәҗәсе дигән. Зурысы ла илаһ иллаллаһ, кечкенәсе юлны чистарту. Пыяладанмы, таштанмы, кадактанмы, ботакмы ул йөри, ботак комачаулыймы һәм башкалармы. Бер табигыйн юлны чистарткан вакытта әйтә торган булган. Юлны чистарта да, шушы әйберне алып ыргыта да кырыйга, ла илаһа иллаллаһ дип әйтә торган булган. Ник алай әйтәсең дигәч, иң югары дәрәҗә белән бергә иң кечкенәсен тоташтырам ди. Ла илаһа иллаллаһ дип әйтә, иң югары дәрәҗәсен иманның һәм иң кечкенәсен әйтә. Менә юлны чистарттым. Җәмәгать бу әйткәнемчә, бу авылда гына түгел. Ул җәмәгать асфальтта да каядыр төлкене бергән булалармы, кайда куяннымы, башканымы? Җәмәгать булдыра алга алган саен, җәмәгать. Бер минут вакытың китәр. Алып ыргытырга берәр нәрсә белән тотып. Җирәнәсең икән, берәр нәрсә белән тотып булса да, юлны юлдан алып. Чөнки аны әйләнеп тә узалар, өстеннән дә китәләр бит инде. Шуны җәмәгать куллансаң, менә шушы вакытта искә төшерергә кирәк менә шушы хадисне. Шуңа күрә без дога кылабыз, ишеткәннәребез белән гамәл кылырга насыйп итсәң иде. Амин дип кенә булмый. Тормышка ашырырга. Менә шушыны җәмәгать әгәр эшләсәң, бу иманның галәмәте була. Һәм Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям икенче хадистә шушыларны санап киткәннән соң, ә менә ди боларның барысын да ди шушы садака бирүне 360 буын өчен садака бирүне барысын да иртә белән көн башында кояш күтәрелгәч Ике рәкәгать доха намазын уку алмаштыра ди. Ике рәкәгать. Ике рәкәгать духа намазын. Менә гаит намазын укыйбыз, кояш сөңге буе күтәрелгәч. Менә шуннан соң кояш күтәрелеп, кояш кыздыра башлаган вакытта иң хәерле вакыт. Менә шушы вакытта укыла торган ике рәкәгать духа намазы бөтенесен дә алмаштыра ди. Җәмәгать ул менә шушы намазны укыгач, тегеләрдән эшләмәсәң дә ярый дигән сүз түгел, җәмәгать. Бу духа намазы иң хәерлесе ди. Хадис кудсидә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Аллаһ Тәгалә әйткән: "Эй адәм баласы ди, ла та'җаз ан арба ракаатин кабла ан-нахар." Иренмә, көчсезләнмә, иртәнге якта дүрт рәкәгать духа намазын укырга ди. Җәмәгать аның төрле э, рәкәгатьләре бар. Ике рәкәгать, дүрт рәкәгать, сигез рәкәгать, 12 рәкәгать. Дүрт рәкәгать духа намазын укырга ди, иренмә, көчсезләнмә ди. Көннең башында ди. Ә көннең ахырына мин сиңа үзем сакчы булырмын ди. Үзем яклармын, мин сиңа җитәм ди, җитәрмен, әгәр шулай эшләсәң ди. Аллаһ Раббыбыз әйткән пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва сәлләм пәйгамбәребез Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен җиткерә. Аллаһ субханаһу ва тәгалә барыбызга да Биш вакыт намаз әһелләре булып, фарызларны үтәп, тыйганнарыннан тыелып һәм пәйгамбәребез өйрәткән саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы сөннәтләрне үтәп, аның әмеренә буйсынып, итагать итеп, шушы нәсихәтләр буенча яшәүләрне һәм шушы Аллаһ Тәгалә биргән иксез-чиксез нигъмәтләргә Һәм менә шушы, бигрәк тә шушы искә алынып әйтелгән 360 буынга шөкер итеп, шу һәрберсе өчен садакалар биреп яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля насыйп кылса иде. Акулу каули хаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хувал гафурур рахим.